Исәнмесез, хәерле көн, хөрмәтле райондашлар. Ай içinde һәм ел башыннан финанс блогы буенча әйтеп китәсе килгән сүзләрне сезгә җиткерәм. Безнең инде барлыгы ел башыннан 3 миллиард 436 миллион 391 мең акча керде. Монда инде безнең алынган субсидия бар 267 миллионнан артык. Әнәктә кышчылык фермасының арендасы бар 136 миллион күләмендә. Мысында юктыр. Аннан аларны шикергәннән соң слайдта менә калабызның 3 миллиард 92 миллион хуҗалык кассаларына кергән, ел башына кергән акча күләме. Бу инде былтырга караганда 354 миллионга артыграк һәм 113% тәшкил итә. Әйтеп китәргә кирәк инде безнең фермерлар бар. Фермер хуҗалыкларыбызның ел башыннан 231 миллионнан артык акча керттеләр. Лидер булып тора инде безнең КФХ Фәрдиева, ул 152 миллионнан артык акча кертте. Аннан кала инде безнең КФХ Валиева 26 миллионнан, КФХ Шаязданов 8 миллион, Газизяновлар 13 миллионнан артык, 10 миллионнан артык безнең бар Гилязов Рамил. Кыскача әйткәндә, кышчылык белән шөгыльләнгәннәр безнең күләмле генә суммалы акча үз кассаларына керттеләр дип әйтергә кирәк. Мул анда юк. Алдагысы. Хуҗалыклар буенча терлекчелек продукция сатудан кергән акча керәгенә күз салганда, ул безнең 1 миллиард 889 миллион 868 мең булды. 110% үсеш. Безнең монда терлекчелек продукциясына килгәндә инде акчалы өндерелмәде. Тан хуҗалыгы белән тамыр хуҗалыгы калганнар. Безнең үсештә уртача район күрсәткечендә безнең Шиялек, Нигез, Башак, Агрофирма Шишмә, Нур, Агрофирма Актаныш хуҗалыклары 110% шул район күрсәткече тигез булып тора инде. Әнәк белән Ташкын хуҗалыгы калганнар үзегезне слайдта күрә аласыз. Алдагысы. Бер шартлы терлеккә үз салганда уртача район буенча 78,700 сум килә. Безнең инде монда да лидерлар бар шул терлеккә килгәндә. Әнәк хуҗалыгы, Агрофирма Шишмә хуҗалыгы, Нурбаян, Башак, Нигез хуҗалыклары уртача район күрсәткеченнән югарырак нәтиҗәләргә ия булдылар. Калганнар үзегезне слайдта күрә аласыз. Бер эшчегә акча кереме килгәндә 19 елга карата без 115%-ка арттыра алдык акча керемен. 212 мең сум ташкил итә. Монда безнең кызылга электр наратлык 98% белән. Но инде менә бу бер эшчегә таблицага килгәндә күләмле безнең әнәк хуҗалыгы күләмле 2 миллион 2499, но үсеш белән караганда 9%-ка тәшкил итеп тора. Әнәк 2-дән артык 2 миллион 499, әйме? 2-гә җиткән башка юк безнең, шулай юк. Алдагысы 1 гектар сөрем җиренә бирәлек. Үзегезнең саннарыгызны карап китәләсез. Уртача инде безнең район буенча 37332 сум, 4350-кә күрә 113% үсеш. Монда да яшел зонада безнең Шиялек, Нигез, Агрофирма Шишмә, Ташкын, Агрофирма Актаныш, Башак, Нур, Алга хуҗалыклары урнашты. Шәп кына калышып килә Нурбаян белән Эконом. Һәм инде калганнар үзегезнең үсеш бар, рост бар, но процентка килгәндә инде саннар таблицада күрәләсез. Әлки теге саны буенча безнең иң күбәнеме? Нигез. Нигез чыга безнең. Шиялек, Нигез. Әнәк 500 машина. Аннан 400 китә. 100 гектар авыл хуҗалык җирләренә акча кеременә да таблица бирәлек инде монда бу показательне безнең Минсельхоз шуның белән бәяли. Монда ничегрәк соң 110% рост, монда инде безнең саф хуҗалыгы кызылга чыгып китте 91% белән һәм әнәк хуҗалыгы 94% белән аста калганнар слайдта күрәсез. Яшелләр Шиялек, Нигез, Агрофирма Шишмә, Ташкын, Агрофирма Актаныш, Башак, Нур, Алга, Нурбаян, Эконом хуҗалыклары урнашты.
%7% bilen narazılık tam, %3% bilen tamır, 94% bilen bu tablitsede ornaştılar. En köbeğinek tabii, 28-28. Aynen. Oldağısı, 1 yanvarga yıl başından süt-satıdan akşa kiremine kız salıp ettik. Bu bizden 1 milyon 406 milyon 162 min, %55 milyon 69 minga köbürek, %12% rayon boyunca. Ortaça rayon körsətkişinden bizden yeşil zonda uğraştılar, agrofirma şişme hocalığı 140% rost berdi, başak %38, negiz hocalığı %37%, şişme hocalığı %26%, nur hocalığı %23%, agrofirma aksanış %17%, enek hocalığı %16%, ekonomi %11%, olga %9%, naratlı %5%, taşkın %4%, nurbayan %3%. Azgına artta kaldı, Kızılga urnaştı. Saf 99% bilen 583 min akşalı bitirilmedi. Tam bilen tamır indi. Oldağı çıkışlarda da etkilerim. Bu көрсәткечләрдә минусларны бitirilmediler. Менә шушындый таблицада özlerini артқы урыннарда аларны күрә алабыз. Тамыр хуҗалыгының мөмкинлекләре бар. 6 миллион акча бitirilmedi bu sanга караганда. Тамыр хуҗалыгы тоже таблицада күрә аласыз безне. Резервлар бар bu хуҗалыкларда. Алдагысы Barı sayıda bitti metini bilen %55 milyon akşa kırfte aldık deyip, bizden kulemi hem beyer hesabına kim kupman işi işleyebilirsin. Kızılda endi bizden asla özünüzün kurası İstanbul'dan tamarına etip gittim. Kulem hesabına gelgende bizden 2 milyondan artık akşanı Nurbaya Kucalığı ötürülmedi. Hem milyon 700'ünü saf Kucalığı ötürmedi. 5 milyon 400'ünü alıp ötürmedi. Kulem hesabına bizden arasında Kucalığı. Beyer hesabında alarının plus. Mına bu şabıştırıp qaraganda, uzgan yıl bilen bu yılını Ulem hem beyer hesabına tablitsida özünüzün sanlarına üst salıp otururuz, görəlisiniz. O içinde de bu bizden şunda yok kartini, şunda yok tablitsi var indi, bunda slaytta yok. Etipine gidesi kile 21 milyon akşanı biz uzgan yılga qaraganda ko'rak köpteldik. Kulem hesabına biz 4 milyon akşa artık ötelsek, beyer hesabına 17 milyonlu ko'rak hocalık kassalarına akşa kireldi. Beylerge gelgende. Ondan Ustaşa bizning yılını tegirleybiz 27 so'm 8 tiyim bilen. Bunda endi bizning türlü hocalık o'zining zavodlarga zavodlarga topshira. Ansı da var. Mana bunda İhtibar etsəgiz idi maylılık hem aksanlı. Ve üstçe bizning urnaşalar agrofirma aksanış, şişme hocalığı, digiz hocalığı, enek hocalığı, başak, taşkın, tan, agrofirma, şişme, nurbayan hocalıklar, ekonom, maylılık bilen bile qarasağız. Kimden maylılığı ko'rak aların beyeleri de da şağıla tablitsida. Bunda o kadar maylılıkta da radinse olmaydı. Müçatta litta var bir ne? 27-24 beye bit. Ne? Jalbayı satkan sıtkı bu tapırla para da üstünü kumakşalı bitirmeyiz. Elisinin zavod bilen narsada işte interes bunda. Narsalar nittasının var. Şolay dep yani. Dürüstü bu kadar radinse olmaydı. Naşit. Eğer de süt alış o kadar ne vereyken. Alıştırmaz kim bugün. Jörigene jalbayı satkan sıtkı üstünü tapırla para da. Makşası ala bitirmeyiz. Elini de burası oyuncu sıtpastı koydu. Bunda başka şanı verip olmayın. Ladin'den de 28-27'den işe, 27 o bitmene 24'ler gitti alar bit. Kuprazın seyinde var. Belki bir yasa oluşanlar bir çoğu akıra. Analiz ağasın bana. Dürüst oğlansa. Elisinin özgürlüğe kuvrak türlü edirmeyim. Bilmem mi? Eyten mi? Ne olay bulanmaydı. Üstün hani şeydir adet çabasın. Razberi testi vardı. Aldağısı. Yıl başından bu güzerlik iktisatlıdan akşa kırımla kusalında o 483 milyon 706 min. Rayon көрсәткече сатуда bizning %9% rost o'sish bo'lib turadi. Ana endi bizning ramada pluslar qo'shqashdi. Barlig'i biz 42 milyon ko'ra ko'tardik akchani. Endi minuslarga kelganda 12 milyon bizning minus. Bundan tashqari bizning
былтырғы белән чагыштырганда СПС кабинетлеге бар 12 миллион, менә в итоге без 18 миллион гына район буенча акча белән кассаларын тулыландыра алдык. Процентларга килгәндә, былтырга караганда 99.3% алга безнең, икән 97.1, агрофирма Шишмә 96.4, агрофирма Актаныш 99.1, тамыр хуҗалыгы 85.9 һәм энек хуҗалыгы 90.6. Алгандар таблицада үзегезнең саннарыгызны күрә аласыз. Алдагысы ай ичендә ит сатудан чагыштырып карайдырык бединде калып барадырык ноябрь белән декабрь айырмасын. Ай ичендә дә безнең плюс була алмады. 2 миллион 229 меңгә без алдагы айга караганда минуска эшләдек. Но инде менә монда Яшелдә безнең агрофирма Актаныш, Норатлы, Саф, Таң, агрофирма Шишмә, Ташкан, Эконом, Нур, Шияль хуҗалыклары яшел зонада урнаштылар. Инде чак кына акчалы үтерелмәләр иттән. Шишмә хуҗалыгы, тамыр хуҗалыгы алга нигез. Нурбаян хуҗалыгы 2 миллион, күп дип әйтәсе килә, башка хуҗалыгы 4 миллион 300, әнә хуҗалыгы 5 миллионнан артык. Үзегезнең саннарны карап утыра аласыз, айга алдагы айга карата да. Алдагысы мөгезле эрретерек ите сатудан акча кеременә карап киткәндә, узган декабрь белән быел декабрьне безнең бәя хисабына һәм күләм хисабына факторный анализ дип әйтәбез инде. Үзегезне карап китәләсез. Барлыгыбыз 20 миллион артык акча бирә алдык. 15 миллионы аның безнең сатылган продукция хисабына, инде 5 миллион 700 аның бәя хисабына. Бәя хисабында безнең тамыр хуҗалыгы Кызыл зонага урнашты, 183 мең акча югалтты. Инде монда Шияль хуҗалыгы 22 мең һәм алга хуҗалыгы 37 мең. Ә менә сатылган күләм хисабына 151 мең безнең энек, минус алга 185 мең, Эконом 815 мең һәм Нурбаян 977 мең. Алдагысы хезмәт хакы. Ел башында без хуҗалык җитәкчесе район башлыгында килешүләр төзедек. Килешүгә караганда безнең үтәлеш бу таблицада һәм крестьяннары белән без моны сезгә биреп бардык. Менә монда булса инде безнең ел башының итогы. Яшел зонада безнең беренче урын булып агрофирма Шишмә хуҗалыгы урнашты. Уртача хезмәт хакы 31200 сум. Аннары аз гына калышып килә безнең энек хуҗалыгы 31130, нигез хуҗалыгы 29956, Шишмә хуҗалыгы 29856, Маратлы хуҗалыгы 29788, агрофирма Актаныш 22378. Уртача безнең район күрсәткече 27 мең. Чак кына уртача район күрсәткеченә калышып килә 26646 белән Таң һәм Нурбаян хуҗалыклары. Калганнар үзегезне таблицада күрә аласыз. Соглашениегә килгәндә, соглашениене безнең үти алмады тамыр хуҗалыгы 1000 разница акча кеременнән хезмәт хакы 23% алып тора. Инде моның мөмкинлеге тамыр хуҗалыгы мөмкинлеге бар бу санны чыгарга да.